Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Вячеслав Власович, башта сез әйтеп китсәгез иде, менә сез үзегез кайларда эшләдегез, сезнең килеп чыгышыгыз кайдан һәм сез үзегезне менә тарих белән кызыксынучы кеше буларак кем дип идентификацияләйсез? Мин үзем Кайбишер районы Хуҗа Казан авылында 1937 елның октябрь айында туган бала. Авылда мәктәпне бетереп, аннан соң тәтиш сельхозтехникумына укырга киттем. Кадәр бер ел колхозда эшләдем. Бу 1952-53 елларда. Техникумны бетергәннән соң армиягә алып киттеләр. Мин шушы Северокавказский, то есть Закавказский военный округта хезмәт иттем, разведка өлкәсендә. Аннан кайткачтан кирдем Казанский финансово-экономический институтка укырга. Шул вакытта мине эшкә җибәрделәр Шеремет районына. Хәзер инде ул Нижекамск район. Анда мин Аресполкомда землеустроитель булып эшләдем. Районнарны 1960 елда, 61 елда кыскарта башладылар да, Хрущевның волонтаризм вакыты история кирип калган инде ул. Казанга укырга җибәрделәр бер еллык курска по подготовке руководящих кадров колхозов, совхозов Республики Татарстан дип аталадыр. Аны бетергәннән соң мине җибәрделәр Тәтеш районына. Анда тоже 1963 елны район яңадан кайтып, авыл хуҗалыгы идарәсе оешкан. Мин шунда главный землеустроитель булып эшләдем. 1964 елда оешты Апас районы. Мине Апас районына күчерделәр. Поскольку мин финансово-экономический институтта укыгачтан 3-нче курста именно мине күчерделәр экономист вазифасын үтәргә Апаста. Анда 7 ел буе мин экономист, старший экономист управления сельского хозяйства булып эшләдем. Авыл хуҗалыгы управлениясендә эшләдем. Шуннан соң мине яңа оешма төзелгәчтән районнарда оештырылды государственная инспекция по закупкам и качеству сельхозпродуктов дигән оешма. Шуның главный государственный инспектор итеп күчерделәр. Тагын бер елдан соң мине народный контрольный председатель, Апас районының народный контроль председатель итеп күчерделәр. Шуннан соң бер елдан соң мине Апас районы икенче секретарь итеп сайлап куйдылар. Апас райкомының икенче секретарь итеп. Анда мин байтак кыныштым 85 елга кадәр. Аны монда Казанга күчерделәр инде. Казанда первый заместитель республиканского объединения сельхозхимии эшләдем. Аннан 10 ел буе Зеленодольский районда директор совхоза булып эшләдем Таспаның. Аннан соң яңадан кайттым Казанга министерство земельных имуществ отношений дигән министерствода эшләдем. Шуна пенсия чыккан кешемен. Миңа хәзер 83 яшь бара. Менә пенсия чыккачтан минем әти сүзләре һаман да искә килеп төшә иде. Улларым, сез тарихны онытмагыз, халкыбызның каян чыкканын, без кемдә булганын тикшереп языгыз. Безнең бабайларның безгә әйтеп калдыруы буенча, без татарлар, безне кешеләп чукындырганнар. Безнең иң беренче бабабыз Муса бабай булган, аны кешеләп чукындырып, аңа Моисей исеме кушканнар дип әйткән иде. Менә шушы әйткән сүзләрне барсында исбатлар өчен мин архивларда казана башладым. Килдем Казан архивына, анда бу мәсьәләләрне табып булмады. Анда 1811 елдан булган переписләр генә бар. Шун әйттеләр мен Чабаксарга барырга. Киттем Чабаксарда тоже шул чамагара, артык юк. Ни өчен Чабаксарга? Потому что безнең Кайбишераның көнбатыш өлеше 12 менә шунда керәшен авыллары, алар барысы да гомумән менә шушы инде Дөбелә елгасының сул ягында урнашкан авыллар, Кайбишераның урнашкан авыллары барысы да Сибәл зенә кергән булганнар. Казан губерниясының язе Хуҗа Хәсән волосты, безнең авылда волос булган заманында. Шуның өчен анда казандым. Анда
оқи башлаганда мына бу китапларны яздым инде, монда язылган. Бүтін жерде безне чуваш дип язганнар. Бу мені биректә мине кызыксындыра башлады. Ни өчен булай бу? Бездә чувашча сөйләүчеләр дә аз. Чуваш сүзен дә безгә берничәсен генә беләбез. Безне ни дип чуваш дип язып куйганнар. Шул бик кызыксындыра башлады. Миңа тәкъдим иттеләр Мәскәүгә барырга. Русия дәүләтенең борынгы язмалар архивына. Мин анда киттем. Анда мине таптым мин, байтак кына бабайларымны, Алиш бабайымны таптым. Аның маллар Тутайны таптым. Аның маллары Әсәнне таптым. Аның балаларын там беренчәсен таптым инде. И шуннан мин Мусаны да таптым, Муса бабайны, әйткән Муса бабайны да таптым. Сәйит бабайны да таптым. Шуннан казанып инде Мәскәүдә мин 1710 елда язылган халык исәпкә алынган. Ул 1710 елда исәпкә алынган ирләр генә. Моның сәбәбе видимо булган налог белән облага итүдә. Потому что ан башыннан ахырына кадәр күпме батман мёд алганнар, күпме рублей алганнар, күпме акча алганнар, барса шунда язылган. Һәрбереннән. Икенчесен Казана таптым. Беренче ревизия дип атала. 1717-1722 елларда исәпкә алынган халык саны. Анда беренче 1710 елда безне татар дип язган булсалар, 1717дә уже бер өлеше язылган татар дип, икенче өлеше язылган чуваш дип. Моны институтлап карый башлаганда урыс исемнәре белән язылганнары барса чувашлар, татар исеме кылганнары татар дип язылган. Значит, мин монда аңлый башладым, и таптым бер источник. Бер мессиянның язуында, фамилиясын искәткәсен әйтермен, анда язылган. Ни өчен татарларны сукындыргачтан урыс исем белән язып, чуваш милләти чуваш дип язып куйганнар, миңа аңлашылып бетмәй ул язылган. Мин шуннан соң тагын тәйләрне казана башлаганда, бөтен авылларда, ул безнең күрше авылларда барысы ул заманда 10 авыл, аларның барысында да бер язуында татар, икенче язуында чуваш, өченчесендә башка милләт куелмаган. Шулай итеп казана менә бүгенге көнгә кадәр инде бөтен үземнең нәсел җитләрен таптым. Алар минем менә шу китапларда бар, 2 китабымда да. Шулай булгач мин әйтәсе килә, сез биргән сорауга җавап итеп. Милләтне сатырга ярамый. Дәүләтне сатырга ярамый. Халкым ул минем татар халкым, яраткан халкым. Мин арга бурычлы булып яшим. Заманында бәлки алар бераз безне ташлаганнар да, читтә калып, без бик кыен, бик авыр, безнең бабаларыбыз бик авыр тормыш үткәргән. Ни өчен дисәгез, безнең авыллар читтә, якынча татар авылларыннан 25-25 чакрым, Кайбешкә 25 чакрым, Шешкапка 20 чакрым, шундай ераклыкта урнашкан татар авыллары, ике арада урыс авыллары. Көньяк, көнбатыш, төньяк авыллар барса чуваш авыллары. Шулай булгачтан без утрау шикелле шунда үскәнбез. Шушы сукындыру чорында ул бик көчле булган. Минем китапталар барса язылган. Безгә килеп, менә шушы мөселман ягыннан килеп, мөселман авылларынан килеп бу шушы бик аз булган. Килгәннәр Зинадал районына Айдар, Ислам, Күгәй авылларына. Бу авыллар Хуҗа Хәсәннең Күгәй хан баласы дип тарихта исбат ителә. Күгеш, Айдар исламнары аның оныклары итеп санала. Шулай булгачтан алар безнең авылга килеп бик булышалар, авыр заманда акча белән дә булышканнар. Мәчет саларга да җиргәннәр, ләкин аларны цивил иязеннән килеп, аның уездың начальниклары аларны бик килеп урыннарына утырткан. Бермәс булай дип, анда фактлар бик күп. Авылда менә шу авылның хәзер 12 интеграцион авыллар, потому что 2 авыл аерылып чыкты, берсе Кушкул безнең авылдан алып чыкты, берсе Найсама Иске Тәрбиттән аерылып чыкты, Ансу Камалла дигән авыл. Ул авылда зур авылларның берсе булган инде, безнең авылда волос булган, шулай анда мәчеттә булган, мәчетне сукындыра чорда сүтеп Айдар авылына алып китәләр. Мен дәс күрәмә.
Мәлкидәге күрше ауылдағы Мәлкидә мәчетне сүтеп киттеләр Багыш авылына, ул хәзерге Апас районында. Шушы чорда халык бик кимегән. Бала тапмаганнар. Гөмер буе яшаган урынын ташлап китеп барганнар. Менә безнең авылдан бер авыл оешкан Күкшем авылы Апас районында. Аларның монда списоклары бар. Ничә гаилә исемнәре, фамилияләре белән. Алар да качкана чукындырганнан соң төнлә чыгып качалар. Ни өчен Күкшәм диелгән бу Күкшәм авылы? Төн чукындырганнан соң төн уртасында тиз генә җыенып, качып чыгып китәләр дә баралар көньякка. Шул Апас буа үлгән ягына. Безнең яклар шунда качканнар инде. Анда баралар. Барганда караңгы төндә изнәсәме кинәт кенә урманнан чыккан вакытта ай чыга да дөнья яктырып китә. Әйтәләр, әйләҗиләр, авылдашларыбыз, Күкшәм кебек бит айда чыкты, шунда урнашып мәле дип урнашалар. Шуннан аны легенда буенча Күкшәм дип авыл исеме алып тора. Там бер төркем халык, шул безнең авылныкы, бу араяны Бүгүти авылына качып китә. Бүгүти дигән авыл бар. Аларның тәрҗемәдә списоклары бар. Алар менә, алар Тошконнан соң качканнар да, алар 1904-нче, 1916 елга кадәр үзләренең ата-бабаларын, барысының исемнәрен, балаларына биргән исемнәрне кәгазьләргә язып баралар дәфтәргә. Ул заман видимо сынок шул кадәр оста эшләгән, православный сынок. Сразу розыска биреп, буларын тоталар да, Ялчык районында Чыпчык дигән авыл була. Аның ширкәү Знаменский дип аталган, анда апалар да бик күп булган. Сразу шушы ширкәүгә бер китеп тә куйганнар. Анда барып инде алар формаль гына җиргәннәр, кайтып исламга табынганнар. Шулай итеп 1914 елда, 16 елларда исламга яңадан кайта, Бүгүтиләр 1906 елда. Менә сезнең халык, сезнең якта кайчан менә бу мәҗбүри чукындырылу булган һәм ничек ул булган? Менә ничек итеп сайлаганнар авылларны, сез беләсезме? Менә бүтән авылларында түгел бит инде. Чукындырмаганнар бөтенесендә. Ничек булган бу хәл? Алай булса, бераз предпосылкасында әйтсәм ярый микән? Ни өчен менә шундый политика булган? Беренчедән, властька инде Петр Беренче килгәннән соң урыс дәүләтенә таендым, турында сүздә юк. Аның флотында, ясый тегесендә, прокуратурасында, судында, язларында эштәре, губернияләрендә эштәре барсында булдыра. Ну шул вакытта аның төп буе була дөньяда иң зур иттереп православие дәүләте төзү. Аның центры Константинополь булган иш була. Шуңа күрә yazgan indi özünün yazgan illerinde Moskva, то есть Moskva Tretий Рим деп, да, Tretий Рим, да, işinci Рим bulup dünyanı alıp православный devlet düzerge. Mene yezler, voloslar uyuşturgandan soň en birinci mene 1710 yılda bizim avul iki jirde bula. İkisinde de İki семья çukundurulgan. Күрше Чуваш авыллары почти 70% çukundurgan балалар. Ну, шулук Чуваш халкына да ол православие чит дин булып санала. Алар көбесе электә инде ислам, татар исемнәре белән язылган фамилияләр бик күп алар ичендә, монда аларны китердем мин. Хәзер алар төркем барысы да исламга күчә башлыйлар. Бу видимо православный миссионерларны бераз уйга калдыра. Ни өчен? Әйдә без татарларны да үзләрендә чукындырыйк. Ала булса күчәргә уйга калмый бит. Шундый мисаллар да бар. Күп кенә Чуваш хатыннары татарга киргә чыгып, аннан соң аларны яңадан православие әйләндергән фактлар күп инде. Кайсы авылда исемнәре бар. Шулай иттереп, иң беренче чукындыра башлыйлар менә шушы Чувашка якын татар авыллары. Алда әйткәнемчә, безнең бит инде Чувашның култыгына киреп урнашкан безнең авыллар.
Иш жақтан да шошалар, бұл жақта ұрсаулар болғаштан, бұлардың ішінде Ирак бұйсындырға, шеттен келіп бұларға болушылар Иракта келіп жеттенше біз бұларны халитабызды ойлағандар енді. Менің izlevim бойынша өзіне шыққындырғанына Турмеский ауылында Тұрму деген Татарша Тұрму деп жер өздені. Шул ауылда анда князь Пожарскийге 1612 жылдан соң ол ауылына берелер имени иттіріп князь Пожарскийге. Анда ол ұрысыларын алып келе шушы Ярославский, Владимирский, Нижегородский облыстардан. Анда шіркеу болмай, часовня была. Шул часовня телесіне ішкөндірген деп ойлаймын. Не үшін? Потому что кругом ауылlarda әлі шіркеулер болмай. Қой ішкөндірге. Ауылда часовня была. И притом ол жерде Гүміне елғасы бұлай келіп қолтық ясай, и мұнда қаршылағына бек зор шешме. Анда көпелі ештіргандар. Сонда ештірған деп ойлем яны. Мұнда мен әрәсемі бар ол жерінің. Шуннан соң текшерген вақытта қарайым да шушы Турмеский шіркеуінде жазылған приходский китаплар юк. Анда тапты мен только 1752 жылына. 1752 жылдағы болған запислерде біздің ауылдар бар. Мәлки ауылда бар, Кырбаш ауылда бар, бірінші ауылдар бар. Анда туған балаларды жазылған, уже жазылған орыс есімдері білен. Біз саныбыз шықындыған шырына башта нешік келіп шыға. Біздің терияқтағы халықларына шықындар үшін Сверскийда, Богородицкий монастырда түзілі Новокрещенский комиссия. Ол түзілі 20 август 1731 жылына. Аның бірінші шушы руководитель Блайында Раевский, Алексей Раевский. Аның заманында бек көпі шықындыру болмай, халық берішмеялі, шықынғанлары да яңалан, шекеге алып кеткенде барады, қайтады ислам бар-бар исправляйты. Сонынан келен Лука Канашевич, ол Яуыз Блайында, Канашевич, ол енді Қазан Слободасында болған татарларын да бек нұрландырып жүртейінде. Мене шулай деп шықындырып, yazып қоялар, знайсам, орыс есімдері білен. Бұлай да келіп шықмағаштан, енді кіртте башылар ақша төлеу, армиядан азат ету, шықынған халықларына. Алын балаларын армияда алмау, аларға дополнительный жерлер беру, көптіне башқа үлгіатлар жасылар. Анын білен де қызықсындырып қарылар, әмі ләкин үш команда алға бармағаштан енді. Так, шушы Новокрещенский контор, комиссия Новокрещенский неге көшірелер конторға. Ол хакимге де белгілі бетінде, башта үз тиресінде болған ауылларына өзіне көшірі бетінде, лояльны болсын еттіріп. Шулай бұғасын біз аны яқын, бізге Сверскийдер әдім бет. Бұл бүтін ішлерін шул жақтан башлаған. Мана испатлай даже менә біздің ауылдан қашып кеткен ауылдар, көрші ауылдардан қашып кеткен ауылдар барысы да бұға аяғына, сен бір аяғына қашалар. Сверскийден ерағына. Шулай өк менә мәсен Кырбаш деген біздің көрші ауыл қашып кеткен. Шулай өк Сурилей қашып кеткен Батыр шулашыға. Әйттім ешін бігіте біздің ауылдан көкшін, біздің ауылдан. Менә шында ауылдар бек көп. Қайбеш көшеніп кете, бұғар әнді қайбеш бар. Шашқап көшеніп кете, Нұрлат көшеніп кете. Шықындырған қалық түркім қаша башлай. Аннасын әкірінләмінде шушы көрші ауылларын шықындырып бітірген. Аннасын ол әләш кенерек көп ауылларға қағыла. Нұмында бет шулай 1741 жылының 11 сентябрінде ұвалықта патшабеке бұла әлі біздің Анна Иоанновна. Ол тоже Яуыз бұла ол. Аның специальный нелер жібере. Мен шушы Нижегородский, Казанский губернияларға специальный священниклер жинап жібере алым. Халықтың шықындырға. Мен шұннасын беректе Яуыз шықындыра башқылар. Татар халқын беректе, знайсам, шушы шықындыру сұрында Екатерина, пашабеке Екатерина екінші құткара. Ол айтты, Новокрещенский конторын жаптыра.
Onun zamanında знаешь, канцеляриясына распускать ите, шукындырын туктата. Илик шукындыргандарны яңадан кайтарга хакы yok, потому что Сенатта оформителен кап бутты барсы да алар знаешь, вәгъдә биргән, шукынган. Аны яңадан кайтарып булмый, теләгән кешене дип. Менә халыкны чукындырганчы сезнең авылдагы халык ул исламда булганмы, әллә юкмы? Безнең авыллар исламда булган. Безнең авылда мәчет булган. Нулаты ислам бик ныгы киреп җитмәгәндер инде аны. Шулайрак булгандыр инде. Но шулай булса да, әле ни дип әйтәс килә, 1914 елны Шваш өендә чиркәү салганнан соң аның священники Турхан була. Турхан. Ул Швашидан Яшьгә районыннан килеп хезмәт итә. Аның судьбасы турында Казакстан шигырьләре укысын язылган турында. Менә ул ни ясый? Рапорт яза Казанский епархияга. Менә шушы авылларда аса менә Хуҗа Хәсән не әйтә, Хуҗа димәне Мирза Хәсән ди. Анда бузып яза ул. Ул булгарский князь, нәрсә булган, тизләй булган, булай булган, ул шул татар түгел, тизләй булай дип, әгәр дә без ул авылда чиркәү салып, ул халыкны чиркәүгә йөрергә өйрәтмәсәк, ул халык бездән китәчәк дип яза. Шунда ук яза, мәле мин монда килгән вакытта ди, Хуҗа Хәсән авылында 20 гаилә нигә исламга табынадыр иде. Миңа шакырып чиркәүгә килеп, православиягә буйсынган кебек сөйләп, кыланып, кайткастан өйләренә муллалар шакырып, ислам динләргә башкаралар дип яза. Вячеслав Власович, бу сезнең авылда гына шулай булганмы? Менә яки сезнең күрше авылларда сез атап киттегез бит, менә Мәлки, башкасын, аларда да шулай ук булганмы? Вообще, Лениндан түгелдер инде, булгандыр инде. Халык телендә бик килә шулай дип. Бу авылларның оешы турында бер предисловияны ясап алыйм әле. 3 туган, берсе Хәсән, берсе Мәлик, берсе Кырганбаш, Корбан диләр инде. Килгәннәр, нене Болгарын җибәргәннән соң инде, Болгар дәүләтен җибәргәннән соң Чиста ягыннан безгә якка киләләр. Шушы Казанның елгасының аръягына дип языла. Алар әтисе бу балаларын чыгарып җибәргән вакытта әйткән икән, атыгыз кайда җыгыла, арып. Шунда урашасыз, ул иштасыз дип. Менә иң беренче Хәсән безнең авыл ишкән була, икенчесе Мәлик авылы, Мәлки. Биш чакрымнан соң өченчесе Иске Кырбаш диләр. Беренчедән менә шушы халык телендә килгән буенча да значит күрсәтеп тора булар мусулман халыклары булган. Мәлкидә тоже мәчет була. Мәлкинең мәчетен чукынган чорда Багыш авылына сүтеп алып китәләр. Багыш районы һәр Апас районында. Багыш авылы Апас районында хәзер. Ленин Иске Кырбаш ул аның зиратын, анда иске зиратлар бар шунда да. Бездә Хуҗа Хәсән зираты дип йөриләр. Мәлкидә Мәлки зираты дип йөриләр. Иске Кырбашта Иске Кырбаш. Алар иске зират барсы да. Мөселман зиратлары. Мөселман зиратлары. Шукындырганнан соң бит шул кадәр явыз эшләр аны. Авылда булган зиратларны жабалар бит. Мәчетләрне сүтәләр. Күрше авылда, Шуаш авылында чиркәү салалар да, шунда чиркәүгә приписка итеп, именно бала туга сама, или адәм баласы теге дөнья китсәме, шунда барып укытканнар да, шул ук авылда җир билеп, шунда күмгәннәр. Безнең авылда түгел, Шуаш авылында, күрше Шуаш авылында күмгәннәр. Бу барса күрсәтеп тора, ничек булса шушы халыкны үз диненнән ераклаштыру, оныттыру. Ни яза бит? Карл Фуксның хатыны Александра. Әйләнчегә ул шушындырган чорда Чыбаксар иязында була, аннан соң цивил иязына килеп җитә дә, иренә хат яза. Мин цивил иязының
bir avılına kelip jittim. Mında bir şuaş bilen uçraşıp silahşıya to'g'ri keldi dedi. Men armonda ketirdim bu kitapta. Men aradan sıradım. Sen Allah'a şanasınmı? Deb so'randi. Şanam deb aytdi dedi. Aqoya bu bilasizmi deb ishdan barmoq bilan ko'kka ko'rsatdi dedi. Hozir endi sen ana ko'rganing bormisan? Матушка, кто его видел deb javob berdi dedi. Hozir endi sen nechta onasan deyishdan aqmaga yetdi dedi. Вот дикарь Чувашин. Старого он уже забыл, а нового не знает. Şundan so'ng bitinde bunda Чуваш дикарь degan so'z xalqning dikar deymi, dinsiz degan so'z mana. Ama anlatıp gidiyor bu gene saat o halı abijat mesela deyince. Şundan sonra bitiyor din hamanda uğraşmayı. Kitleler de koşular. İlmin iskikile bir dünyaya. O üzerinin teorisi bilen eyte biz şükün halklarına, yana şükün halklarına yüzü bizge bu sındıra almayız. Alar bilmeyi, alar anlamayı. Şunun işi eydegiz biz. Badgatı ötügeyle yaştan eski çukungan Tatarların bağlarını alıp, onlardan sveşinlikler hazırlık. Şularını şu Tatar oğullarına ciberik, İlişvaş oğullarına. Şul vakitte, şul dini kitapların barısında Urus dilinden, Tatar diline, Şuvar diline, Mariye diline küçerip, tercüme edip, ana ukta başladılar. Şul mektepler açılar. Bizim oğulda 1871 yılın mektep açılar. Ana okutucusu itip, birinci okutucusu ittirip, bitire şeriyandan kile, Serebrakov Ilarion, o eski Şükman Tatarının balası, ayırıp üstüren balası bulamı. Melke oğluna kile Timeydi bicilikteler, ilimiz gibi kanun perpisatçıda Bekkuvanlılar, Vıdırşkılar var, perpiskladan alınan. Timey, Timofey. Ansı, bana eski Tatar, Şükman Tatarının malaya, Mamazı Şeriyandan. Mene şulay şitten kilip, ukatıp, anlatıp, ama уже her bir kişinin başlarına akırına böyle seydir varganlar. Şulay ettirip, даже 14. yılda da ettim, işaretçiğimiz gayle mollalar şakırıp namaz okuyup. Bu bittiğinde mene şulay sırası hal eğlendir almıyorlar. Халыкта ниндидер менә каршылык булганмы менә бу көчләп чукындыруга каршы сездә ниндидер мәгълүматлар бармы? Мәгълүмат юк, но мен булган дип саныйм. Ни өчен? Менә 1717 елдагы белән 1744 елдагы халыкны исәпкә алу документларында шулай килә. Карый аласыз. Килә шулай иттереп. Умершего, ранее записанного такого-то жена, сын, тому подобное. Менә шунда умершего дигәне 57 гаиләнең 18. Притом, аңлап бетермәдем моны. Значит, булар сугышканнар, билешмәгәннәр. Ülgenler служба. И барысы да шул мужиклар, ülgenler, yurt hocaları. 18 kişiydim bitti. Barысы da mene şuşe 47 yaştan yaş. Oğulda 47 yaştan olarak kişi kalmagan. Koyalar gitken. Aldağı da bir sekundurgan şey var, bunda yok. Halık bala tapmaya başlayın. Balalar tapmıyorlar. Халық, знаете, самый житке чеп қаша. Только 1830 жылдарда ғана халық саны әкірінлеп арта башлайды. Почти көкшемдер 160-170 жыл яшерін сатлап келгендер өздерінің діндерін, балаларының есімдерін. Аманда, мен әшірі почти 70 жыл халық үсмеген аман кемден. Оларда. Bu kursete bittiğinde открытый, видимо, yazmaganlar. Yazırga yaramadı. O kaybolsa senatın dokumentlarında vardır indi o.
Bu gosударственный архивларда андай мәгълүматлар yok. Бар торкелиш yazıp başıp gitkenlerinin isimlikleri mында. Неченче елда булган сездә менә бу чукындыру? Чукындыру ул беренче әйттем бит 1710 жылда авылда беренче Хуҗа Хәсәндә 3 гаилә аларны шуашты узып куйганнар. Асылны төп Хуҗа Хәсән авылында 8 гаилә. 17 жылны булар 12-гә күтәрелә дигәндә тоже инде 1717. 1744-тә булар, знаете, 20-га җитә гаиләгә. Уже 44-тән 62-гә кадәр уже сплош шушындый нәрсә. И бар монда 3-нче ревизия 1762 ел. Шушы ревизияның нигезендә язылган анда список. Ул халыкның шукоңанчы фамилиясе ничек булган, исем ничек булган, ничәнче елда туган, балалар кем булган. Ана язылган графа по крещении дигәндә урысча фамилиясе, урысча исеме шул каватлана. Алар монда барысы да баралар. Менә шуннан чыгып инде әйтәсе килә. Каршылык бик көчле булган. Безнең авылда да волосын бетерәләр бит. Bizim oldu Vols bugan, işte Peter Paşa, bizim oldu Vols diyen. Vols bugan, onun türmesi de Vols'una bugan şunda, onun polisiye de şunda bugan, onun prokuraturası şunda bugan, prokuror da Peter. Вдруг, yine 1781 yıllarda, знаете, ama bizim avuldan iyi bite, Vols bite, kuşereler taburdan kaç başlıyor. Anası şunun sında eteskile, mısında ничектер рухи яктан инде монысы юкка гана чыкмагандыр деп ойлойм мен. 1920 жылында Татарстан Республикасы түзүлгөндөн соң мына биздин 10 авыл ул заман була, 10 авыл, сонна 12-нде барысы да неде Темирде Волос була, Темир Волос начальнигі биздин авылдыкы була, ул биздин Насил Гаврилов, Филипп Гаврилович. Ondan sonra Arlov, Vasiliy Nazarovich, ondan sonra Lazarev Aleksandr Fedorovich. Şundan, şu ona oğlunun bütün dokumentlerini jiniler da, oğuldan şakırtalı at, ikken at. Diyiler de tünlet yap kaytılar, koya urnaştırga bana, Malkiye. Волосны. 20 жылы була. Значит, кайтырга, бизге Татарстанга якын, yani. Азыр анда булар самостоятельныйлар шушы Волос. 20 жылдан 1925 жылга кадар бу Волос существует на самосознании народа. Татарстан дәүләте признавать этми, Чувашстан җибәрәсе килми. Ялгыш эләктереп кайтканнар бер Чуваш авылын İşbaş деген ауылына документтар эләккән. 1925 жылда мына Татарстан дәүләте признавать итә, мына как язиттиреп, кабишарына кертә. 1929 жылда гына теге Чуваш авылы абаран хазата Чувашка кишә. Шундый фактлар бар. Менә шундый фикер бар бит инде теге крашенерлар Казан ханлыгында кадәрдә монда православие динендә булган дип. Сез ничек уйлыйсыз, бу дөрес фикерме? Шундый укырга туры килә кайсы вакытта? Бу мен моны дөрес дип әйтү, мен моны глупость дип саныйм. Буйлап карашы, карый гәле менә. Урыслар православие принимать икенче, кая алар православие принимать иткәннәр икән? Шундый фикер туа. Алар Палестинага барганнармы? Или Ermenistan'a barganlarım, или Грузия'ma. Грузия'da, Ermenistan'da pravoslavие kirgen buла o zaman. Rus'ta pravoslavие kirmegen buла biter. Yok. Bu Bulgar vaqtında aytasiz. Siz Bulgarcha turibsiz. Da, Bulgarcha aytam. Bulgarga kadar Bulgarcha aytam әле. Ayye. Da, Bulgarga kadar Bulgarcha. Bulgarda 911 yılına İslam kirse, Rus'ta pravoslavие kira 88 yılına, 70 yıl sonra. Şula boşluq koya kabul etken alар mına. Birinciden. İkinciden,
Алар үз тарихын белмиләр. Менә безнең авылда да бар ул. Кайберләр, нәрсә Казанга инде хәзер, нәрсә, күпме вакыт үткән инде, алар уйламыйлар. Без никадәр знасамы, кайгы, хәсрәт күргән безнең бабайлар ул заман. Алар уйламыйлар, знасамы, нинди знаса авырлыклар кичергән. Аларга үзләре тыныч яшәргә кирәк, ата-бабаларыннан талар. Болай яшәп булмый бит, адәм баласы без. Без бар һәр вакытта үткән белмәсәң киләчәге юк диләр. Шулай ул. Алар да белми. Ул яклар, алар сөйләп йөрүчеләр, алар барсы мамадышлар, рыбныйлар, питрәчләр, шашминҗәләр, ит укайлар, алабугалар. Ни өчен? Ул яктан килә Казанны алган вакытта 1552 елда Бактар Зизулин, татар. Ул җыйнап килә шушы Вятка Пермь татарларын Казанны алырга урыслар. Аннан соң анда урыс гаскәрләре дә бара да, алар анда стоянкалары була. Менә шундый ук шул заман инде әйтәләр, әйдә Казанны яуларга бармаган, кем бармаган, аларга намес чукындырганнар. Бу Натала Старый Крещенный дип китапта язган. Старый Крещенный. А менә без Новокрещенный. Петердан соң чукынгандар Новокрещенныйга керә. Петр Иван Грозный вакытында чукынгандар, алар Старый Крещенный. Шундый ук, хәзер бер нәрсә әйтәм. Шундый ук бар безнең якта, Тау ягында да 8 авыл керә Старый Крещенныйга. Алар Кырксадак, Баранда, Важи, Суриле, Батыранда, Нишен. 1551 елда Свияжский каласын Угричтан алып салган вакытта шушы 8 авылның батырлар җыелып, төздермибез дип, шушы Свияжскийга һөҗүм ясыйлар. Җимергә баралар. Ну, неудачно була. Менә Иван Грозный килгән вакытта шуннан килә ул Дикпольның границасыннан. Үзе. Патша үзе шуннан килә. Ул һәрбер авылда язылган китап бар, 350 лет взятие Казани. Ул китапта язылган аның маршруты да, анда шул халыклар белән чыгышкан. Шакыр балалар аларның представительләрен әйдә безнең белән Казанны яуларга. Тиләр отказ бирмиләр дә, анда 8 авылны чукындырып киткән ул. Алар Старый Крещенныйга. Вот шулай булгачтан ул Старый Крещенный татарларның точный вакытлары, кая чукындырганнары архивта бик билгеле түгел. Потому что гаскәр киткән, таралган, сугышкан, югалткан, не булган ул. Шунда священниклар, значит, улларда чиркәүләр булмаган, чиркәүгә язып биргән. Аларның кайберләре юк. Минем шикелле Питрәч районыннан Петров дигән бер кеше, минем сүзем буенча, метам изләле, табасын син дигән кереште. Ул да тапты. Бабалар булган мөселман. Кайсы авыл бу? Сәрдә, Керәшен сәрдәсе. Алайса без булай дип әйтә алабыз инде. Бу кешеләр Казан ханлыгын яклап сугышканнар, шул сәбәпле чукындырылган авыллар бу, шулаймы? Да. Яклап дигәндә бармыйм дигәннәр. Мин Казанга яу белән бармыйм дигәннәр. Бармаганнар. Казан ханлыгын саклаган өчен җәза күргәннәр булып чыга. Да. Казан ханлыгы алынганнан соң, әйеме? Да. Казан ханлыгы алмаганнар, ул сүз бөтенләй дөрес булмас ул. Казан ханлыгын яуларга бармаганнар, Иван Грозныйга булышырга теләмәгәннәр дигән сүз бу. Алар барып сугышмаган, Иван Грозный анда сугышмаган турында. Да. Сугышсалар ялаган булып чыга. Булар килешмәгәннәр аның белән дә, аның белән бергә Казанны яуларга бармаганнар. Шуның өчен буларга ниндидер җәза формында яза иткәннәр. Нинди? Менә чукындырганнар. Казан ханлыгы вакытында православный керәшеннәр, менә православный өлеше булганмы? Юк. Болгар дәүләте заманында православие слободасы булган әрмәннәрнеке. Әрмәннәр группасы булган православие. Татарлар арасында һәм шушы Идел, Урал буенда яшәүче халыкларның православие дигән не булмаган. Алар мәҗүси булганнар. Күбесе Батеклар, Марилар,
Калганлары барса исламда булганнар. Казан ханлыгы чорында. Казан ханлыгы чорында да шулай ук. Казанда үзендә булган әпәт әрмәннәрнең слободасы, православный. Алар бик әз балалар, Болгарда күбрәк балалар, потому что сәүдәгәр халык әрмәннәр. Алар шулай булгачтан инде сәүдә итәр өчен аларның представительләре менә шул Казан ханлыгында булганнар. Ну алар шушы халыкка, тирә-як халыкларга тәэсир итәрлек мөмкинлекләре булган, бик әз булганнар. Ибретам аларның вазифасы да ул булмаган. Алар үзләре как автономия, үзләре как исламга күчермәсен әйтеп яшәгән алар. Не только православный таратырга. Безнең халыклар арасында урта менә шушы Волга, Кама, Урал, Сибирь якларына бер нинди православиеләр кермәгән. Бу заман булмаган. Алар барысы да Иван Грозный вакытында иң беренче менә шу көндәгән вакытта гына. Православиедә булган Русь илешендә кайбер князьләр, менә Юсуповлар, Асаковлар, алар действительно менә шушы Рус дәүләтенә хезмәт итеп православие күчкән. Алар Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, динда булган айрым гына морзалар алар. Халыкта булмаган. Бу шулай сөйләп йөри, ул белмәгән тарихны белмиләр. Знаешамы үзләренең каян чыкканын белмиләр алар. Әгәр дә белергә телләр икән, Казансындар архивларда бар, Мәскәүдә Аргада дигән архив. Бу Аргада архивында, или же Санкт-Петербургта бар Синодский архив, ширкәүләре, дини архивлар бар, анда алар язылган. Шуннан укысыннар. Менә керәшеннәрнең айрым шундый культурасы, мәдәнияте, киемнәре булуын нәрсә белән сез аңлатасыз? Шундый исбат итеп, дәлил итеп китерәләр бит инде, менә руслар шукындырганда алар бит инде киемнәр тиеп алып килмәгәннәр ди. Нәрсә белән аңлатып була менә бу үзгә киемне, культураны? Минем уемда шулай ук, менә шул тарихи источникларда да бар ул. Татарларны башка халыкны шукындыргачтан, биректә татарларны шукындыргачтан, потому что ничен татарлар особо урында тора. Ничен? Потому что татар элегеректән үзенең дине белән яшәгән. Мәҗүси диндә түгел. Шилмешләр, чуашлар, ротеклар, алар күбесенчә знаysam мәҗүси булганнар, кайберләр генә исламда булган, башка диннәре булмаган аларның. Но аларның үзләрен дини формула киемнәр башкасына нисбәтән килемәтләре булган. Хәзер шукындырганнан соң исламда булган халык, бу шукындыру бит инде главный сәбәбе знаysam бу халыкны шул исламда булган халык массасыннан айырып, аны тәрбияләп, урыс дине кабул итеп, рус дәүләтенә службага алуга турында сүз бара бит. Шулай булгачтан беренче сәбәбе бу халыкны знаysam общий массадан айыру. Моны айыру өчен знаysam прям язып куйганнар бит. Шукындыргачтан менә безнең якта татарларга. Сез шукындыгыз, хәзер инде сез татар түгел, сез чуаш булдыгыз. Якында чуашлар күршедә генә 2 якрым, ярты чакрым чуаш авыллары. Бу якта урыс авыллары, татар авыллары якта. Бу бер. Икенчедән, татарлар, син шукындан милләтне саттың дип, буларны карт тилгиләр, аралашмыйлар. Шулай булгачтан бу икеләтә югалта. Беренчедән, знаysam, моның милләтен дә алыштырып куялар шукындан дип, бездер өчен татарның, бездер өчен дип. Татарлар инде, менә син безне саттың, там подобно, син сатлык халыктан подобно дип, тилгәп менә инде күтелә дибәләр. Шуннан кая барсын? Кайбер бит тарихчылар әйтә, керәшеннәрдә сакланып калган бөтен иске элекке гадәтләр. Кимидә 3 итәкле кием,
киім ол, ишітерлік киім. Ну, мұнаға енді, для примера, аяқ киімері, башпақлар, қалфақлар, алар сақланып қалған, әкірінлеп, мұны неде духовный лидерлар сал түбетейіне алып атып, нетеп, мұна шулайтып бездергенлер милли киімден. Şimdi қазір шваш киімі келіп. Мария айтканда сен шермеш киім қазір. Мұна шул себеп аның. Шиттеттіру неден, түп миллеттен. Түп миллет мұны знать көралмей, яратмай. Шуңа көре тағын бір себебі бар. Қазіргі менің крашынларының канагатсыздығы шундадыр деп ойлаймын. Яшын түгіл бетінде. Ол міне біздің қабишарандан тоже біздің жаққа қарилар тек күзлік арқылы. Ол басқа арынларда да шулайдыр енді. Міне біздің, например, Мәскеуге кетелер, қайда болса, бізде генераллары да бар, анда үсіп шығалар, Мәскеуаларын екі қайда болса шетте, профессорлары да бар, Татарстанда бар, жоқ. Қазір сыйлашқан вақытта да, крашын, краль да шығалы. Ол тоже дұрыс түгел. Кемсетіп қарап, біраз гена аларыны таңда шитләштірділер. Шула бұқасты енді, бұл теге реакционны қарашта болған крашынлерге подпитка. Алар ақша білән үс фикірі енді, башқа кішілерді тұрқатылар, ол кішілер көбірлерін неслойшыларын сатталар, еміш давай біз өзімізді, милләті бізді ақсы бізділер. Крашын деген милләт жоқ ол. Жоқ. Крашын ол шықындырылған деген сөз. Ол этнос түгел. Ол шулық татарына шықындырған елік шулық шуаш, марины да, шуашыны да, ватякны да, татарыны да шықындырған насы крашонный деп yazгандар. Крашонный деген сөз ол. Шықындырылған деген сөз. Шықынған деген сөз түгел, шықындырылған деген сөз. Шықындырылған сөз ол еріксіз шықындырылған, өзі шықынбаған деген сөз. Мен шуларды тарихшылар халыққа жеткіріп бітірмейлер. Нешіктер ұялалар ма, ұрқалар ма, елізі деге беректе Мәскеу бетінде беректе канагат туыл. Ана нечего терять, мен тұрдан айтам. Шулай бұғаштар енді мен должен скирать мен. Қорқып, өзенің шөвләсінен қойбірлер қорқып, мен шулың нәрсені замал шөйтелер. Ал халыққа ақшетіп жеткерге керек. Халық аңласын мені, өзін өз милләті білен, болған ата, анасы, бабасы милләтінде яшасын. Һәм менә крашын татары деген сүз дөрес түгел, крашын дип әйтергә кирәк диләр. Сез килешәсезме шуның белән? Мин крашын татары деген сүзне тоже яклаймын. Крашынның татары юк, татарның крашыны бар. Карагыздар. Крашын татары. Крашын татары. Мен крашын, сен мен татарым. Татарның крашыны мен. Милләт общий татар. Аның крашыны да бар. Аның исламдағы кішісі де бар. Крашын, қабат етім, ол этнос түгел, ол крашын деген сөз ол дини принадлежность. Дин ол, рухи. Солай бұғашты, дин милләт түгел. Милләт ол ғалымны шуанаға, генасы, генетический. Крашын татар деген сөз дұрыс түгел. Индірісі аны шықындырылған татарлар. Мен шулай базарым дөрсі білән. Яки православ татарлар, әйме? Или урыс ала айтсам, урыс православный татар десем, ансы более культурный булайынды. Аманда шукынған татарлар түгел, әпет шукындырылған. Алар үзләре барып, мені шукындыр емеген бит. Аларны ерексіз шукындырганлар. Қазір тағын бір яғын айтам әлі. Ол дин була алмай. Шола бұғасын ол татар. Шукан шуаш ол. Шукан мари ол. Крашынный мари. Айтмелер бетті знай самы крашын не деп. Крашынный мария. Мұнда крашынный татар деген шекілі. Или крашынның шуашы деп айтмелер бет. Шуашының крашыны. Марының крашыны. Сіз алайса татар деп барысында әйту яқла, шулай? Конечно. Конечно. Насым яны даже шunu айтмайды.
Элекке олы буыннар. Біздің шулай ішлегендер де бейді. Менен ишкіне сөйлесі қабыл еткеннен соң, ширкеу мәсет жазулар біткеннен соң, ширкеуде біздің жазып қойғандар да шуаш деп. Когда загышлар ұйышқаннан соң, Татарстанға өткеннен соң, бірсі де мен шуаш деп етмеген, барсы да мен татар деп жазылып қойғандар. Міне, Татарстанға күші білен. Bizler işinde bizim eti babalarının ninde jiragende kalganın tatar bulgаны. Hazırına satıp vermesinler. Менә хәзер бит инде җан исәп якынлаша, кайбер кешеләр шул теге аерым халык булып язылык дип әйтәләр. Менә бу сез нәрсә әйтер идегез? Халыкка ике нәрсә әйтәм. Беренчедән Татарстанның җитәкчеләре бу мәсьәләгә бераз генә ни карасыннар ие. Более реально, тирәнрәк аңлап карасыннар ие. Шул вакытта дәүләт должны алган вакытта или башкасы мәсьәләне бер шушы Егоров белән генә чикләнмәсен ие. Нәрсә белән? Бер Егоров белән генә чикләнмәсен ие. Көрәшнең сәләтле җегетләрен эшкә алган вакытта, аларны должностьларга, җитәкче должностьлар алган вакытта бер Егоровлар белән генә чикләнмәсен ие. Аның işçen silatine karab saylap alsınlar ya. Şulay bu gaçtan kimsetilip kalgan kreşenler olması sonundan вот bizne kısalar deyip yok men tatar bulmayım, men lütfü şulay yazılam diye verişler bulmasın ya. Anız kübesi bir şulay gibi jiri. Нәрсә дип әйтер идегез инде алайса менә крешен кешеләренә үз халкы дөрес мин дөрес әйтмәдем инде алайса чукындырылган татарларга, православ татарларга нәрсә дип әйтер идегез сез фикерегез? Бу Перепись мәсьәләсендәме? Әйе. Перепись инде ул мәсьәләсендә әйткән вакытта әгәр дә адәм баласының üz jiregindən, işindən qaynab тұрған min tatar deyip maqtanıb yeri тұрған hisləri bolsa, tatar deyip yazılırga gerek. Var bir ol, azınaysa tatardan çıkkan kişisin. Pravoslav tatardan çıkkan senin negizin tatar. Біріншіден татар халқы ол ғарур халық, татар халқы батыр халық, татар халқы ол өз дәулетін ғасырлар бойынша саклап келген халық. Әгер де кімдедір қайшандыр шушы бір кисек ипи үшін, или бір қапшық нешін байлық үшін кемсеткенлер екен, аны үшін милләтіне кемсетме. Милләт өз батыр, ол милләтке татар деп жазылды. Müslümanlarga нәрсә әйтер идегез? Müslümanlarga siz әйтәсез бит менә күзлек аркылы карыйлар дип. Шуларга да сүз әйтсәгез. Юк, мөселманнарга да ул бит мөселман түгел, ашымды кешеләр бар дип әйтәм. Общий мөселманнар, например, минем тирәдә эшләүчеләр барысы да минем белән бик дус, менә үзләр белән бер тиң итеп карыйлар. Мин бер кашанда икенче нидә сыйныфта булмадым. Команда алар белән бер тиз булдым. Аллаһка шөкер, рәхмәт әйтәм. Алар менә тиз карадылар. Менә теге кимсетеп караучы кешеләр. Кимсетеп караучыларга, значит, ул неполноценный кеше. Аның җитеп бетмәйди. Ул бераз укысын, белсен, үзен күргән зарын киңәйтсен. Кимсетеп караган кеше бит ул үзе аның самый кешегә туры карарга, тиз карарга сәләте бит инде ул. Ул концов неполноценный инде ул. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.